Хайырлы көн, Дөнья студиясы әзерләгән тапшыруны караучы милләттәшләребез. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессы бюросы әгъзасы, Бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама шәһәре бүлеге җитәкчесе, Түбән Кама шәһәре һәм районы советы депутаты Рөстәм Мәҗит улы Ганиев катнаша. Хайырлы көн, Рөстәм Мәҗит. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Рөстәм абый, менә Түбән Кама татарлары бик актив татарлар дип әйтәсем килә минем. Алар да ныклап эшләп килә торган төрле мәдәният учаклары, милли учаклар, дини учаклар, гомумән шау-гөр килеп яшәп ята торган шәһәр ул Түбән Кама. Һәм монда татарның шундый затлы зыялы шәхесләре дә җыелган. Инде менә Түбән Кама дип әйтишкә, сез шул шәһәрдә гомер итәсез, андагы татарларны да күп беләсез, җитәкче кеше булып эшлисез. Менә нинди шәһәр ул Түбән Кама шәһәре? Түбән Кама бик матур яшел шәһәр. Аңа быел 50 ел булды. Менә 22 сентябрьдә бик әле августта безнең хөрмәтле президентыбыз килеп, анда паркларны ачып, бик матур шау-гөр килеп итеп шушы юбилейны үткәрделәр. Түбән Камага килә калсак, аның бик көчле зыялылары, шәхесләре бар. Язучылар чыккан, Кама таңнары, әдәби берләшмәсе, күп кенә шәхесләр бар. Шуңа 2005 елны Ренат Зинурович килгән безнең шәһәребезгә шушы конгрессның эшчәнлеген катырак итеп оештырып җибәрергә дип уйлаштылар да. Разил Валиев та килде, Азат Шаймулович та, барсы да шундай администрациядан килде. Анда безгә Илсия Хаматова бергәләшеп, менә 2005 елның 16 мартында сайлап куйдылар мине исполнительный директор дип, мине башкарма директор дип куйдылар да. Шәрәфле оештыручы иттереп инде Азат Шаймулов Зияддиновны сайладылар. Менә шуннан бирле матур гына эшләп киләбез бу шушы үзебезнең оешмада. Иң беренче индан да актив бик катнашып йөрүчеләр Рәис абый Әхмәтша, Әнвәр абай, Флёр Гайнахаматовлар, алар Рифкат Муллин, алар ярдәмендә бик матур гына эшләп киттек. Булар хәзер аксакаллардыр инде. Аксакаллар, аның Рәис абый Әхмәтша юк инде бакый дөньяда. Иң беренче безнең ул сөйләнәбез идәгенә, өйрәнелә татар теле дип. Гаилә мәктәпләрдә, балалар бакчасында менә оештырып җибәрергә. Без инде 5 мәктәпне алып, 5 балалар бакчасын алып тикшердек, анда ничек матур итеп оештырылганмы, ничек аларга ярдәм итәргә анализ ясадык без. Аның анализлары Әнвәр абай графически итеп, төсле итеп язып, менә ничәнче елны балалар шулай өйрәнгән. Быелны шулай процентным отношение чыгарып, безгә диаграмма бирде шулай итеп. Без шул диаграмма аркасында бүтән мәктәпләрдә дә оештырып җибәрдек, балалар бакчаларында шул эшләрне. Ну, башта безгә каршы килмидер мәктәпләрдә, балалар бакчалары килмиләр, да кирәк нәрсә дип. Ну, әкрен-әкрен ул алар инде кирергә ярамый, нитәргә ярамый дигән сүзләр дә чыкты. Ну, барыбер әкрен генә үзебезнекен эшләп барабыз. Менә бүген көндә Түбән Камада ничә мәктәптә татар теле өйрәнелә? Ничә балалар бакчасында татар теле өйрәтелә? Барсында да яисә ул шул санаулы гына мәктәпләрдәме? Санаулы гына мәктәпләрдә. Ну, без инде классларда татар телен тигез иттереп укытсыннар дип мөрәҗәгать итеп, һәр вакытта аларга әйтеп торабыз. Ул бөтен безнең Конституция закон нигезендә, ике теллек закон нигезендә бөтен мәктәпләрдә ике телне тигез иттереп өйрәтергә тиешләр. Алар мәктәптән укып чыкканда балалар руссымы, чувашымы, татармы белергә тиеш татар телен. Дәүләт теле буларак ике телне тигез белергә тиешләр. Тигез белергә тиешләр, да. Шуның өчен без ул нәрсәне һәр вакытта әйтеп торабыз, тикшереп торабыз. Самай, бүген көндә Түбән Камада күпме татар яши? Авылларын, шәһәрләрен бергә исәпкә алганда, шәһәрнең үзе һәм 51% дип аталган татарлар яши. Авыл районнар, шәһәр районнары белән 51% дип чыга инде безнең татарлар, татар милләт вәкилләре. Но бүген көндә була инде ул. Күпме? 250 мең дип алак инде безнең. 250 мең дип гомумән саналса, менә шуның 51% чыга инде. Демәк 130 меңгә якыны. Да.
Кайбер менә без күрешәбез бит инде, концертларда дисезме, чаралардамы, күрешәбез ата-аналар белән. Шушы иге кергәчтен ата-ана кайберсе уйламыйча гына или уйлап әйтәм инде уларны, безгә нигә татар теле? Мин алай дип уйламыйм. Ул безгә әти бабайлардан килгән, буын-буыннан килгән үзебезнең халкыбызның теле. Менә һәрбер семья, һәрбер гаилә үзенең җиде буынын белергә тиеш. Әлбәттә. Ул безнең диндә дә каралган, нидә дә каралган. Алар шунда да уйламыйча шулай дип әйтәләр. Мин кайбер вакытны шул ата-аналарга алар өчен уялып та куям. Әлбәттә. Ничек инде үзеңнең әти бабаларыңның телен саклап калмаска? Ул аларга кирәк бит, балаларга кирәк. Чем балалар кеше күбрәк телне белә икән, аның бит милләрдә дөресрәк эшли. Әлбәттә, ул туган телне белеп, һәрбер өчен кирәкле иң кадерле әйбер булырга тиеш. Стамат итүч менә карагыз әле. Сез бит мәктәпләрдә үзегез куйган, балалар өчен куелган махсус бәйгегез дә бар. Конкурсыгызда. Менә шул бәйге турында сөйләп китегез әле. Нәрсә өчен кирәк булды ул сезгә? Исемен дә атагыз үзегез. Килимыңлы татар җыры дигән бәйге ул. Бу мәктәп балалары арасында шулай Мәктәп балалары арасында. Бу нәрсә өчен эшләнде? Мин менә безне Бөтен татар конгрессы бик матур итеп оештырган экскурсия 2нче гимназия Мәрҗән исемендәге Камәрәзинның гимназиясына. Мин шунда карап җирдем, дәген артка калып та сораштырып җирдем. Сезне ничек укыталар мәктәптә? Физикларны, химияларны бөтенсен авый татарча укыталар диделәр. И соңыннан безне җыштырып, актовый залда шушы җыр дәресләре ничек барганын өйрәттеләр, күрсәттеләр инде. Яннары бер ай җырын шушы мәктәп балалары җырлады да минем күңелемә шул хәтле май булып ятты да, мин кайткачтым, әйтәм, менә бит алар җырлыйлар. Ничек моны оештырырга дип уйлап җөрдем дә, Раис Шакиров белән сөйләштем дә, әйтәм, менә мин шутлап чыгардым. Бәясен ниен әйдә оештырыйк шушы нәрсәне балалар арасында. Алар ел дәврендә 2 татар җыры өйрәнсә, 11 ел içinde 22 җыр татар җыры өйрәнеп кала. Яшь вакытта өйрәнеп калган җыр бер вакытта күңелдән чыкмый ул. Инде. Һәрберебез татарча җыр өйрәнеп, татарча күңелгә керде. Әйе. Үстек, ул кала күңелдә. Менә бәләкәй чакта Илһам абыйларны тыңлап үстек, алар һаман да күңелдә. Шуның өчен шул хисаптан дигән күк шушы нәрсә оештырылды. Менә инде хәзер 7нче ел бара, менә әле яңа сезнең алда шалтыраттылар. Алар мин Казаннан кайткач киләләр. Шушы бәйгене яңадан матуррак иш. Алар сентябрь аеннан тотыналар инде бу. Һәм сентябрь аенда тотыналар да, уку елы беткәнче бу бәйге бара. Нәтиҗәсе гала-концерт булып оештырыла. Анда премиялар шунда бирәбез инде. Рөстәмәтич, менә Түбән Кама ягы ул талантларга, халкыбызның әдәбиятына, мәдәниятына бик күп талантлар биргән як бит инде, бай ягы ул. Менә Разил абый Вәлиев, Зөлфәт Хәким, Рафаил Сахабиев, Алмаз Хәмзин, күп санап китсәң шактыйга җырлалар алар. Менә шуларның эшләрен дәвам итәрлек балалар үсер киләчәктә дип ышанасызмы? Үсә. Татар әдәбиятына ярдәм менә үзенең көчен күрсәтә торган. Мин нәрсә әйтим әле? 1600 менә бүгенге көндә 1600-1700 бала катнаш уже шушы чара ана Разил Вәлиев оештыра. Инде ул күптәннән оештыра. Даже бер 15-20 елга якын оештырып килә инде уларны бәйге. Шушы балалар шигырь язу, хикая язу, пьеса дисезме, менә шуларны оештырып, расма бик матур чара. Шәһәр күләмендә, район күләмендә үтә ул. Менә алар разышма эчендә үзенең шушы ниләре буенча китап та чыгарды. Менә как депутат буларак, как язучы буларак, мин инде менә шушы безнең татар язучылары, депутатлармы, язучылармы, һәрберсе үзенең авылына кайтыпмы, районына кайтыпмы, шушындый чаралар оештырсалар, безнең язучыларыбыз, җырчыларыбыз, шул шагыйрьләр күп булыр иде. Менә мин аңа как күрше буларак, как безнең шәһәребез районнан сайланган дәүләт совет депутаты буларак, мин аңа Бөтен татар конгрессы исеменнән шул хәтле рәхмәтле, менә ул бик көчле, аның ише шәхесләр булса, безнең киләчәгебез булыр иде. Өметле. Самай, менә хәзер безне тыңлап утыручы, карап утыручы халкыбызга нәрсә дип әйтергә теләр идегез? Сезнең теләкләрегез нинди?
Жыр турында әйтеп киттек бит инде. Әйе. Татар җыры. Менә аның моң дигән, моң даже урысчага да әйләндерелми ул. Менә балалар җырлап, үзебезнең телне хөрмәт итеп үссәләр, безнең киләчәгебез була. Мин ата-аналарга мөрәҗәгать итәрем. Үзебезнең халкыбызның борын-борыннан килгән телен, гореф-гадәтләрен һәм халык буларак сакланга бергә матур итеп, тату итеп эшләргә кирәк. Бу үзебездән тора бит. Үзебездән тора. Үзебез татарлыгыбыздан уялып йөрергә кирәк түгел. Безнең мөхитебез булырга тиеш. Мин менә кайры вакытны уйлап куям дагы, менә бүген безнең чара була инде. Вәгазьләрне, укытуларны, дин әһелләрен ничек апарга тиеш дип, менә бөтен татар конгрессының чарасы була, бюро утырышы була. Менә ул бик матур, дөрес утырыш һәм кирәк утырыш. Менә именно без бит бүтән республикага или Азербайҗанга или нигә татарлар килде дип вәгазьләрне или безнең белән татарча сөйләшмиләр. Үз телебез, үз илебездә үзебезчә булырга тиеш. Әйе, менә шуңа әйтәм. Без горурланып матур итеп яшәп, без татарга чиста булган, ул безнең авылларыбызны карасак, ул сабан туйларыбызны карасак, ничек матур итеп иште, тырыш халык бит ул. Шушы тырыш булганга да без телебезне онытмыйча аны өйрәнергә тиеш. Мин шулай дип уйлыйм инде, менә мөрәҗәгать бөтен халкыбызга, яраткан халкыбызга. Менә Илһам абыйның кара урманнарын, аның моңлы җырларын тыңлаганда минем күзләремнән яшьләр чыга. Ничек халкыбыз шундый моңлы тырыш булганына. Шатланып. Әйе. Киләчәктә дә шул дәвам итсен, шулай бит. Шулай. Рәхмәт, Рөстәм абый, әңгәмәгез өчен. Уңышлар сезгә. Түбән Камада татар эшләре, милли тормыш һәр вакытта шулай матур итеп гөрләп барсын. Без сезгә моның өчен уңышлар телибез. Ансы өчен дә рәхмәт. Баршында әле менә бергәләп сезнең белән без бит күчмә утырышындагы бик матур итеп оештырдык Түбән Камада. Анда бөтенесе шаккатып калды. Менә шушындай утырышлар безнең республикада үтсә, халыкка аңлатып бирсәк, Әлбәттә. никгә кирәк ул безнең телебез? Ни өчен кирәк? Менә бөтенебез бергә бюро әгъзаларында менә республика буенча телне күбрәк аңлатып биреп барсак, безгә дә бит уңайлы булыр, җиңелрәк булыр эшләр. Әлбәттә. Рәхмәт, Рөстәм абый, Рәхмәт әңгәмәгез сезгә. өчен. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессының бюро әгъзасы, Түбән Кама җирле оешмасының җитәкчесе, Түбән Кама шәһәре һәм районы советы депутаты Рөстәм Мәҗит улы Ганиев булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенге сезнең белән саубуллашам.